Һәр көнне ди, Мә мин яумин юсбиху әл-ибаду фихи илля малакан янзилан ди. Һәр көнне иртә белән кеше йокысына уянуга ди, аның янына ике фәрештә килә ди. Һәм дога кыла ди. Ничек дип? Якул ахадухума берсе әйтә ди, Аллаһумма а'ти мунфикан халафан ди. И Раббым бер Аллаһ, дога кыла Раббысына, шушы һәр кешегә килә дә ди, дога кыла ди. Нәрсә дип? И Раббым, Үз юлыңда малын сарыф итүчегә ди, тагын да күбәйтеп бир ди. Тагын да малын арттыр дип, фәрештә дога кыла икән. Һәм икенчесе ди, ва якулул ахир ди, Аллаһумма а'ти мумсикан талафан ди. И Раббым бер Аллаһ саранны ди, саран булганны ди, үз малын синең юлында бирергә кызганучыны ди, халәкәткә илтсәң иде ди. Ягъни шушы малына бәрәкәт бирмәсен дип фәрештә кыла.